Исәнмез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бу көннәрдә Башкалабыз Казанда 12-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы уза. Россиянең бик күп төбәкләреннән безгә кунаклар килә. Дин әһелләребез шулай ук Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгы уңаеннан оештырылган чараларда да катнаша. Һәм әлбәттә инде кунакларыбыз Бөтен дөнья татар конгрессына да килә. Һәм менә шундый дин әһелләренең икесе белән мин сезне бүген таныштырырга телим. Алар безгә Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан килделәр. Равшан хәзрәт, ул безнең Донецк халык республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең баш мөхтәсибе, имам мөхтәсибе, һәм Илдар хәзрәт, ул безгә Луганск халык республикасыннан килде, ул безнең мөфтиебез. Хөрмәтле кунаклар, сезне Казаныбызда күрүебезгә без бик шат. Ничек килеп җиттегез Казанга? Аллаһка шөкер, җиттек, яхшы. Поезда килдек, төн ката яңгыр яуды. Казанга килдек, кояш чыкты. Аллаһка шөкер, рәхмәт. Казан яхшы алды. Яхшы. Сез нинди кәефләр белән килдегез? Бик рахмәт. Мы доехали очень хорошо. Все дороги идут через Казань. Алхамдулилlah, пусть Аллах вознаградит Республику Татарстан, руководство Республики Татарстан, руководство Конгресса за оказанный прием, теплый прием. Прям с поезда встретили, довезли, накормили, спать уложили. То есть все, что необходимо сделать, как со стороны хозяев, как по отношению к гостям, было все сделано на очень хорошем уровне. Бик рахмат. Без бик шатбыз. Казан һәр вакытта да кунакларны шатланып, куанып каршыла. Без үзебезнең милләттәшләребезне яратып, сагынып, көтеп һәр вакытта да менә шундый хөрмәт белән каршы алабыз. Рушан хәзрәт, әйтегез әле, менә Казанга соңгы тапкыр кайчан килгән идегез? Килгән идем 2017 ел, аннан соңга 18 ел. Бөтен дөнья конгресс татарына делегат булып килгән идем. Ибәргәннәр иде мине татарский культурный центр Донецкидан. Илдар хәзрәт, сез кайчан булдыгыз Казанда соңгы тапкыр? Я приехал уже второй раз. Первый раз я приехал инкогнито как ревизор. Приехали просто проездом с имамом города Красного Луча, заехали в Татарстан, оттуда поехали в Башкортостан. Чисто с ознакомительной точки зрения, чтобы узнать Татарстан, Башкортостан, вот с этих соображений. А уже были на официальном уровне первый раз. Әйтегез әле, менә сез Донецк, шулай ук Луганск халык республикаларында каян килеп урнаштыгыз? Үзегез шунда туып үстегезме, башка җирләрдәнме? Минеке туганнарым инде не Поволжье, Нижегородская областьтан туганнарыбыз. Үзебездә күп Пенза, Мордовиядан, Ульяновскилар, анда Тамболардан. Шулай, минеке инде тамырларым була Нижегородская областька. Илдар хәзрәт, сез? Пенза и Казань в основном. Рушан әфәнде, сезнең Донецк республикасында гомумән безнең милләттәшләребез ничегрәк яшиләр? Мәчетләргә йөриләрме? Телебезне өйрәнәләрме? Хәлләр ничегрәк? Аллаһка шөкер, тырышабыз. Мәчеткә киләләр. Основной инде, скажем так, сүәге, костягы татарлар. Эшлиләр, шахталар, заводлар. Әле инде үзебездә шундый хәлләр берсикенә бик инде шундый спокойный түгел. Инде качан иде яхшы инде вакытларда бик күп кешеләр татарлар иде, бик күп үзебездә. Аллаһка шөкер, если үзебездә начальник участка анда татарин малай, значит порядок була. Остальное да, имам булса, татар булса, җәмәгатьтә порядок булыр. Аллаһка шөкер, әле инде берсикенә шундый миграция бара, кем китә, кем килә. Иншалла, Алла күрсә, яхшы булыр. Телне сөйлиләр, сөйләшәләр телдә, иялмыйча сөйләшәләр, сабантуйлар үткәрәбез, эшлибез. Аллаһка шөкер, мәктәпләр укытабыз, тырышабыз. Мәчетләргә яшьләр йөриме? Мәчетләргә яшьләр йөри. Наверное, бу инде һәр бөтен дөньяда шулай. Әлбәттә, Дөнья, кешене дөнья тарта. Ну, инде безнеке ниебез, инде задачабыз, имамнарныкы, кеше бу дөньяны да сагынсын. И үлгәч вакыттан кая барыр, инде ахирәткә, аны да ойда тотсын. И шуны булып инде сөйлибез, яшьләр берсикенә тартыла бара. Татар теле курслары оештыра аласызмы? Күп кенә җирләрдә безнең төбәкләрдә бит инде мәчетләрдә килеп тә татар теле
дәресләрен уздыручылар бар, шунда балаларга белем бирүчеләр бар. Сездә ничегрәк? Үзебездә Донецк шәһәрендә сугыш башланганча инде мәктәптә иде класс, иде үзебездә устаз инде ханум, ул татар телен сөйләшә иде. Яхшы менә чиста, литературный телне. Үзебездә иде мәчеттә дә, мәдрәсә инде, воскресная школа инде шулай әйтәбез. Якшәмбе мәктәбе. Нитәбез, өйрәтәбез. Хәзер үзебездә сугышлар, атышалар, кешеләр курка, хәзер пока шул вес туктады үзебездә. Ләкин менә шушындый катлаулы чорда да безнең татар халкы бит инде ул һәрвакытта да ничек тә булса бердәмлекне саклап калырга тырыша бит. Үзара аралашып, үзара элемтәдә торасызмы? Бер-берегезне ничек тә булса тынычландырырга тырышасызмы? Тырышабыз. Әле инде мәчеткә курксалар да килергә. Менә мәҗлестә күрешәбез. Мәҗлесләрдә бу инде була хәзер кем булса мәҗлесне үткәрсә, основной була берсе кенә сөйләшергә. Сөйләшәбез, кем даже татар телен белмәсә дә, татарча сөйләшәбез. Шунда берсе кенә ни булса, бу нинди сүз, нинди аңлатабыз. Вот шулай тырышабыз. Барыбер файдасы бар бит инде. Барыбер файдасы бар 100%. Әйе, элемтәләрне берничек тә үзәргә ярамый, авыр вакытлар узып китә, бердәмлек ул калырга тиеш. Илдар әфәнде, Луганск республикасында ничегрәк? Где-то в каких-то определенных городах идентичность татарская сохранилась, там больше на татарском разговаривают в семьях. А где-то вот в больших городах, как Луганск, там больше уже на русском. Как бы проблема в том, что не было вот именно в школьных программах изучения татарского языка из-за того, что как бы все меньше и меньше становятся общины. Вот, и сейчас Духовное управление Луганской Народной Республики сейчас будет стараться в этом плане набирать обороты. Сейчас у нас культурный центр, ТАН, татарский культурный центр. Будем работать с ними, чтобы именно восстановить идентичность татарского народа, чтобы молодежь не уезжала, чтобы наши абайлар, абузлар, которые уходят, чтобы после них кто-то оставался. Вот. И, соответственно, в планах, может быть, даже совместно с нашим параллельным духовным управлением Донецкой Народной Республики будем на этом работать поприще. Конечно, хотелось бы, чтобы татарская культура сохранилась и язык сохранился, потому что если культура и язык будут сохраняться, то ислам там будет сохраняться однозначно. Если же будет теряться своя культура, своя ментальность, то и от религии ислама тоже ничего не останется. Поэтому будем совместно. Алла бирсен. Менә ул бит инде һәр вакытта да безнең үзебезнең халкыбызга хас булган дини йолаларыбыз бар. Гомумән гореф гадәтләребез бар. Әйбит. Менә безнең сезнең кебек мөфтиләребез, дин әһелләребез аларны саклап калырга ярдәм итә. Менә шундый дини йолалар ул әлбәттә иң беренче чиратта гаиләнең ныклыгын саклау өчен ул балаларга бала тугач исем кушу. Аңа кадәр әле яшьләр өйләнгәч никах укыту, әйбит никахлы балалар тусын өчен. Шулай ук бу дөньяга кемдер килә, кемдер китә дигәндәй, әгәр дә инде җиназасын уку, бөтен татарларга хас булган йолалары белән аны җирләү, әйбит. Менә бу нәрсәләргә безнең татарларыбыз хәзер игътибар итәме? Сез аларга ярдәм итә аласызмы? Ярдәм итәләбез. Төрле хәл була үзебездә. Мәчетебезгә лан туса, исем кушабыз. Әнитсә тисе килә дә сөйләшәбез. Нинди бар обязанность әнисенеке, әтисенеке шул баланы аяк өстенә бастырырга, нинди үзенә акыл бирергә. В дальнейшем нинди кая ул барыр баласы. Никах укысалар, прежде чем укырга никах тагын да менә кызга сөйлибез, малыга сөйлибез, нинди бар правасы, нинди бар обязанности. Шуны инде тырышабыз. Күңелләренә сеңдергә яшьләрне, әйбит. Ул хәзер игътибар итмәсәләр дә, ул күңелгә сеңеп кала, аннары сыңалар яшь бара-бара игътибар итә башлар, әйбит. Илдар әфәнде, сезнең Луганск өлкәсендә ничегрәк бу хәлләр? Аналогично, и никахи читаются, и джаназы читаются. Очень многих даже мы узнаем мусульман, когда проходят и говорят: я хочу почитать за маму, за папу, за бабушку, за дедушку, или там похоронить. То есть даже вот это уже нас связывает, мусульман, ислам, татар, вот они, если немножко от религии отошли чуть-чуть, допустим, из-за того, что вовремя их не научили, то традиции, татарские традиции, вот, они
приводят опять же в мечеть, и опять же мы Ай. начинаем с ними работать и разъяснять, и они потом начинают семьями приходить туда. Ну и много других, которые принимают ислам. Менә Казанга килдегез. Безнең форумда катнашасыз Айбет. 3 көн дәвамында әле монда үзара аралашу мөмкинлеге дә бар. Булгарга да барачакбыз. Алла бuyurса, безнең җәмигъ мәчетенә нигез ташы да салачакбыз Айбет. Алла Үзегез менә шушы форумда катнашып, ниндирәк үзегез өчен әһәмиятле менә файдалы дип әйтик, тәҗрибә алырга җыенасыз. Ни өчен кирәк сезгә форумда Җыенабыз, катнашу? берсекенә опыт алырга, багабыз, сөйләшербез, Алла бирсә, ничек кешеләр тора, нинди үзебезгә алырга, ни үзебездә юк. Перезаимствование, скажем, шулай инде әйтергә, дамы. Сөйләшергә, görüşергә бик күп эш, бик күп. Шулай барыр сейчас даже. В общем, Башка төбәкләрдәге шуның гына милләттәшләргә файдасын аралашу максимально кирәк. алырга файдасын, максимально алырга. Әзрәк йокларга, поменьше спать, больше работать. Аллах курсат. Соответственно, когда я ехал сюда, наши татарские общины передавали салям, говорили, передавайте татарскому народу салям, Татарстану. Почему? Если даже далеко живем от Татарстана, мы все равно не забываем, что мы татары, что наши корни оттуда. Потому что в свое время, когда осваивался Донбасс, приезжали именно с Татарстана больше, да, с Пензы, с Казани. Нижний Новгород. Татар, как уже Василий Грязов сказал, 8 миллионов. И, будем говорить, поднимали этот Донбасс, татары большинство. И я очень связан с татарским народом. Это у меня супруга татарка, тесть татарин, теща татар. То есть очень хорошо контактирую с ними, знаю традиции. И стараемся, конечно, это поддерживать. И поэтому передаю салям от Луганской Народной Республики мусульман татар, именно и от духовного управления, и от духовного собрания мусульман России, возглавляемый Хазрат Эльвиром, благодаря которому мы смогли выйти на этот уровень, дойти до Татарстана и напрямую передавать салям народа татар. Очень радует и прием, очень радует и организация, очень радует, что нас такими путями связывают такие дальние расстояния, а ощущение близкое. Поэтому еще раз салям, бик зур рахмат за теплый прием. Вәғәләйкүмәссәләм. Бездән дә бик күп итеп үзебезнең милләттәшләребезгә сәламнарны җиткерерсез һәм әлбәттә иминлек, тыныч көннәрне күреп бергә дус тату яшәргә язсын иде дигән теләктә калабыз. Мин тагы килиматерга үзебез инде бире килгәндә Мәскәүгә бер көн төштек. Безне каршы алды муфтий Духовного управления мусульман Российской Федерации Равиль Хазрат Гайнуддин. Яхшы каршы алды, йомшак үз сайладылар. Үзебезгә яхшы изге дуга кылды юлыбызга. Бик күп салямнар итәм Донецк шәһәрләреннән, Духовный управление мусульман Донецкий Народная Республика татарларыннан бик күп үзегезгә салям, бик зур рәхмәт. Онытмыйсыз, шулай каршы аласыз, бик зур рәхмәт үзегезгә. Biz дә сезгә менә шулай безгә яратып, үз итеп килгәнегез өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәм әлбәттә бу көннәрдә уза торган матур чаралар сезнең күңелегездә бик озакка калсын. Исән-сау кайтып җитеп, алар хакында милләттәшләребезгә сөйләргә насыйп булсын. Амин, бергә булсын. Бергә булсын. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмәдә катнашканыгыз өчен. Сезгә Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, очрашу урны Казан тапшыруында Донецк Халык Республикасы мөселманнары диния нәзарәте баш имам мөхтәсибе Рушан хәзрәт һәм Луганск Халык Республикасы мөфтие Илдар хәзрәт иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһиддинов алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.